язмасында тарихи вакыйга бүгін аның 7-ші станциясы ашылды. Кәжә бистәсе иң көтелгән тукталыш дисәк тә ялгыш булмас. Ул Казансу елгасы аша башкаланың 2 өлешен тоташтыра. Хәзер метроның тулайым озынлыгы 11 километр. Бүген Кәжә бистәсе платформасына аяк баскан беренче пассажирлар арасында Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов та бар иде. Шәһәр урамнары бүкеләр чылганышында калганда метродагы хәрәкәт мөгъҗизага тиң. Әлеге станция ачылышын 4 ел көттеләр. Кремль тукталышынан Кәҗә бистәсенә беренче булып килүчеләр арасында республика башлыгы да бар иде. Казан метросында йөрүчеләр саны хәзер 2 тапкырга артачак. Бу көненә 100 мең пассажир дигән сүз. Метро ходят, убедились. Сейчас вместе обратно поедем. Менә бу институтта, университетта укыган кешеләргә дә бик кирәк, балаларга да, аннары бит юлга да бик күп акча кирәк, икшәр транспорт белән. Аннары бит әле безне пробкаларда бите җыйдап. Менә хәзер утырабыз да проспект Победа барабыз, анда безнең балалар тора, туганнарыбыз тора. 10 минутта шунда була бизләр инде. Халык өчен бу көтелгән станция икәнлеге бүгін аеруча нык сизелде. Чарада катнашырга дип иртәдән үк килгәннәр. Ишекләр ачылуга, эчкә пассажир ташкыны ябырыла. Бүкеләрдән качып халык автобус һәм автомобильләрне җир асты транспортына алыштырды. Казан метросының 7-нче станциясе иң катлаулысы булды. Моны метро төзүчеләр дә, шәһәр җитәкчелеге дә искәртә. Аның исемен сайлаганда да бик күп сораулар туды, хәтта конкурс үткәрәләр. Һәм иң мөһиме, Кәҗә бистәсе белән Кремль станциясе тоташтыра торган тоннель су астыннан үтә. Франция белән Бөекбританияны Ла-Манш бугазы аша тоташтыра торган метро юлы хәзер үзебездә дә бар. Тоннель су астыннан 9 метр тирәнлектә үтә. 30 метрга кадәр төшелешләр дә бар. Технология бик катлаулы, четерекле иде, әмма ахыры уңышлы булды дип төзүчеләр. У нас строятся очередные 3 станции, мы готовим. Чиратта тагын 3 тукталыш. Бу метро линиясының 2-нче өлеше. Хәзер төзелеш авиазавод станциясе ягында бара. Кәҗә бистәсендәге эшкә нукта куеп, Марат Рәхимов метро хуҗаларына ачкыч тапшырды. Я хочу передать ему ключ символический, традиционный от нашей станции. Метрода әлегә 4 состав йөри, 4 шәр вагон. Киләчәктә аларның саны да артачак. 4 состав йөрәчәк, интервал 11 минутта 30 секунд шул тирә булачак. И алар берсә яңа составлар кайтачак январда. И алар кайткач 7-8 минутка калдырабыз интервалны. Бүген станция ачылды, әмма хәрәкәт тест режимында барачак. Поезд тизлеге кими, составлар арасында интервал арта. Инде гыйнвар урталарына бар нәрсә нормага китереләчәк. Люциана Тфулина, Айрат Каюмов, Татарстан, Яңа Гасыр каналы.